Татар тілінде білім беруші Фатиха Аитова исемендәге 12-ші татар гимназиясы халық тілінде Узара Туфан мәктәбе дип йөртелә. Тиздән әлеге гимназиядә нәкъ шул исемдә яңа проект башланып китә. Кызлар гимназиясеннән хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Теләсәң, белем алу мөмкинлеге бар. Әмма милли тәрбия татар балалар бакчаларында, татар гимназия мәктәпләрендә генә бирелә. Татар мөхитендә тәрбияләнгән бала туган телебездә сөйләшеп, милли традицияләрне күреп, белеп, сәнгате белән кызыксынып, татар әдипләренең мирасын укып үсә. Мин Фатиха исемле. Әтием Габделвали Яушев, Оренбург өлкәсе, Троицк шәһәре миллионеры. Казан шәһәренең 12-нче кызлар гимназиясендә дә милли тәрбия юнәлешендә махсус чаралар үткәрелә, проектлар әзерләнә. Биредә әдәбият сәнгать әһелләре дә еш кунак. Бу юлы укучылар Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиев белән аралашты. Исәнмесез, Разил абый? Әдипләр белән очрашу чарасы әдәби эскәмия дип атала. Тәҗрибәләре зур. 2017 елдан бирле үткәрәбез ди гимназиянең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Үзебезнең татар язучылары, шагыйрьләре белән очрашабыз, төрле шундый гамле матур әңгәмәләр үткәрәбез. Балаларга бу бик ошый. Ошатмаслык та түгел шул. Әнә бит яшьтәшләре шигырь сөйләгәч ничек гөрләтеп кул чабалар. Әдәби эскәмия кунагы иҗат иткән шигырьләр дә, җырлар да яңгырады. Иң яраткан һәм иң яратмаган дәресләрегез бар идеме? Укучылар шагыйрьнең җыр язу тарихы, иҗат алымнары белән дә кызыксынды. Аннары аралашу әлеге гимназияне төзетүдә башлап йөргән Туфан ага Миңнуллин музеенда дәвам итте. Монда Туфан ага рухы яши. Шуңа күрә ул миңа бик якын. Туфан ага рухы ул бөек рух. Ул татар халкы рухы дигән сүз. Һәм шушы рухның, Туфан ага рухының шушы мәктәптә урын алуы һәм аның менә укучы балаларга, укытучылар коллективына иңүе, аларның күңелдә йөрүе минем өчен бик зур нәрсә. Ул минем өчен генә түгел, милләтебез өчен кирәк. Әгәр дә Туфан ага рухы безнең милләтебезгә иңә икән, безнең милләтебезнең киләчәге бар дигән сүз. Гимназиянең укучылар идарәсе Туфан мәктәбе дигән проект башлап җибәргән. Разил Вәлиев 12-нче гимназия укучыларының 12 сорауына җавап бирде. Кызларны тыңлаганнан соң мин шаккатып та, сакланып та утырдым, рәхәтләнеп. Чөнки алар беренчедән шул хәтле ачык йөзле. Аларның йөзләрендә ниндидер бер яктылык бар, иман нуры бар. Без бит һәр вакыт әйтәбез, милләтнең тоткасы ул хатын-кызлар дип. Аны безгә кадәр дә әйткәннәр, бездән соң да әйтерләр. Әгәр дә милләтнең тоткасы хатын-кызлар икән, бу мәктәптә менә шушы хатын-кызларның иң асыллары тәрбияләрне белем алып чыгарга тиешләр. Иң асыл туташ итеп тәрбияләргә әнә шундый ихлас очрашып аралашуга корылган, укучының күңеленә якты хатирә булып кереп кайта-кайта искә төшә торган чаралар ярдәм итә. Кайберләренә хәтта һөнәр сайларга да этәргеч бирә. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.